20 saat 30 minut efirde Татарстан haberleri programmasının tüp çıkarılışı stüdyoda Fəniz Kamal xeyirli kiş, hazır bulaşaq temalar turunda. Akşa sanağanını yarata, Татарстанда uzgan yartı yıllıkka birleştirilgen bюджетқа нәтиже ясадылар. Годовой план по сбору собственных доходов выполнен на 58%, но второе полугодие будет, конечно, намного сложнее. Рустам Минниханов нинди мақсатлар һәм бурычлар куйды. Булар хакында тулырак Илдар Сафиуллин. Урманнар кишеп, суқмаклар ярып. Күп вакытларда балаларны тапканыбыз бар, исән сау. Югалган кешеләрне эзләү буенча өйрәнүләрнең ничек барышын Инзилә Хусейнова да күреп кайтты. Милләтебез сагында торучы атлар. Татар халкын һәм бүтән халыклар белән берләштерү өчен татар тукымлы атларның йөрешен оештырырга булдык. Бүген татар тукымлы атлар 38 көнлек зур юлга чыкты. Татарстан Алтай маршруты буенча узучы йөрешнең үзенчәлекләре хакында Рүзәл Шарипов. Казанга җиңү поезды килде. Выставка бик реалистичный инде. Концлагерьгә алып барган вагоны шундый теге куркыныч вакытлар булган, күп кеше халык булган. Ун вагонда Бөек Ватан сугышының аерым вакыйгалары күрсәтелгән. Алар белән Алия Сабирова да танышып кайтты. Kirimlerine barlarga, salımlarına vaxtında tülərgə, barlıq sotsial burçlarına tiyişinçə ütərgə. Bugün Rüstem Minnihanov hökumət yurtundağı büdjet ütələşi boyunca jiyilişdə cavablı jitekçilərgə şunday burç qoydu. Salım xizməti jitekçisi bilən finans ministri Tatarastan reisi aldığında hesab tuttular. Ötken yıl bilən çağıştırğanda bugünkü gündə respublikada salım burçı 3 milyard sumğa artqan. Tatarastanda 60-qa yaxın предприятиеdə minimal xizmət xaqından da azıra vaqşa tülülər ikən. Rəsmi bulmağan xizmət bazarı bilən nişik kürəşirgə jinalar. Bugünkü şartlarda ilk proyektlarını turmuşqa aşırı üçün küpmə oqşa bölüb birilə. Finans məsələlər turunda İldar Səfiulin. Hökumət yurtunda uzgan yığılışның ни дәрәҗәдә җаваплы һәм әһәмиятле булуын монда катнашучы җитәкчеләрдән дә аңларга мөмкин. Төрле министрлар белән бер рәттән район һәм шәһәр җитәкчеләре дә килгән иде. Тиешле ведомство башлыклары Рөстәм Минниханов алдында узган ярты еллык буенча хисап тотты. Татарстан рәисе алдагы ярты еллыкта да керем, чыгым һәм салым мәсьәләсенә бик җаваплы карарга кушты. Акча санаганны ярата дип юклаганы әйтмиләр. Годовой план по сбору собственных доходов выполнен на 58%, но второе полугодие будет, конечно, намного сложнее. Ел башыннан берләштерелгән бюджет 252 миллиард сумны тәшкил итә. Бу нигездә салымнан кергән акчалар барысы да вакытында түләнсә, казна тагы да тулырак булыр иде. Җыелмаган салым күләме 13 миллиард сумга җиткән. Бурычлар айруча Казан, Түбән Кама, Алабуга, Әлмәттә күп. За первое полугодие Следственным комитетом возбуждено 44 уголовных дела. Түләнмәгән 2 миллиард сумлык салым буенча беренче ярты елда тикшерү комитеты 44 җинаять эше кузгатты. Тиешле акчаның 572 миллион сумы бюджетка кертелде, ди Марат Сафиуллин. Муниципалитетам нужно усилить работу с должниками, в том числе через балансовые комиссии. Совместно с предприятиями следует искать варианты выхода из сложившейся ситуации. Также прошу налоговую службу совместно с правоохранительными органами своевременно проводить мероприятия в отношении лиц, умышленно уклоняющихся от уплаты налогов. Рөстәм Минниханов билгеләп үткәнчә, икътисадны бүгенге шартларга җайлаштыру дәвам итә. Җитештерүчеләр яңа усуллар эзли, чит ил продукциясын үзебезнекенә алыштыру буенча эшлиләр. Нәкъ менә шундый каллаулы шартларда безгә тармак министрлыклары һәм муниципаль берәмлекләр белән берлектә 24-26 елларга бюджетны формалаштырырга туры киләчәк. Беренче ярты еллыкта республиканың зур сәнәгать оешмалары табыш салымын түләүне киметкән. Шуларның хиреге зыянга эшләүчеләр. Необходимо вести постоянный мониторинг текущей ситуации, прогнозов предприятий на ближайшие месяцы и на перспективу принимать меры для поддержки производителей. Те, кто работает с убытками, сигнал, что это будут большие проблемы и по зарплате, и по налогам, и вообще в целом будущего этого предприятия. Җыелышта билгеләп үтүләренчә, Татарстанның 9 районында физик затлар табышыннан килгән салым күләме кимегән. Моннан тыш республикада минималь күләмнән азрак хезмәт хокук түләүче оешмалар артып киткән. Бүгенге көндә шундый 900-дән артык компания бар. Андыйлар Тәтеш, Мамадыш һәм Кукмарада күп. Рөстәм Минниханов рәсми булмаган хезмәт базары буенча эшне көчәйтергә кушты. Шулай ук җир өчен салымда тиешенчә җырга кирәк ди ул. Түләүле хезмәтләрдән кергән керемнәр дә игътибарга лаек. Республика карамагындагы учреждениялар түләүле хезмәт күрсәтүдән
20 елның бірінші ярты еллыгында 6 миллиард 214 миллион сум, муниципаль учреждениялар 2 миллиард 567 миллион сум күләмендә киремнәр алды. Республика учреждениялары хезмәт хакын түләүгә, түләүле хезмәт күрсәтүдән киремнәрнең 3 миллиард 923 миллион сумын сарыф итте. Муниципаль учреждениялар бу максатка 1 миллиард 550 миллион сум акча тотты. Обращаю внимание, что часть доходов от внебюджетной деятельности учреждений – это источник для повышения оплаты труда. Это важный резерв повышения уровня заработной платы и удержания кадров. Хөкүмәт йортында билгеләп үтүләренчә, солым түләү буенча Татарстан Идел буе федераль округында беренче урында тора. Рөстәм Миннеханов финанс мәсьәләләр буенча түгел булырга кирәклеген искәртте. Хәзер республикада барлык ил күләм проектларда гамәлдә. Аларны тормышка ашыру өчен 44 миллиард сум акча бүлеп бирелгән. Илдар Сафиуллин, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Qozanda Россия волонтерларының югалган кешеләрне эзләү буенча өйрәнүләре тәмамланды. Илнең төрле төбәкләреннән килгән 80 кеше 4 көн дәвамында бу эш буенча күнекмәләрен ныгытты, тәҗрибә уртаклашты. Быелның 6 аенда илдә 2600 кеше югалган, шуларның 2400-ен тапканнар. Эстабарларны махсус укыту, аларның эшен нәтиҗәләре китерде оештыручылар. Монда өйрәнүләр 2018 елдан бирле оештырыла. Илнең һәр төбәгендә югалган кешеләрне эзләүдә ярдәм күрсәтүче волонтерлар отрядлары да бар. Аларның туплаган білімлерін, тұрмышта ничек куллануларын Инзилә Хусаинова да күреп кайтты. С утра попытался обзвонить тех, кто был. 3 человек не отвечают телефону. Бер оешма хезмәткәрләре табигатьтә ял иткән таралышканда икегә аерылганнар, төрле юллардан кайтып китәләр. Икенче көнне 3 кешенең иләрендә булмавы ачыклана. Казанның Имәнлек урманында илнең төрле төбәкләреннән җыелган волонтерлар шушындый риваять буенча югалган кешеләрне эзләде. Кулларындагы карта һәм компас аларның төп эш коралы. У нас с вами итоговая точка через 800 метров. Татарстан, Дагыстан, Удмуртия, Чечен Республикасы, Пермь крае, Волгоград өлкәсе, илнең төрле төбәкләреннән 80ләп волонтер җыелган. Моңа кадәр лекцияләрдә туплаган белемнәрен хәзер гамәлдә сыныйлар. Алсу Галимова кешеләрне эзләүдә 7 еллык тәҗрибәм бар ди. Кешеләргә ярдәм итәсе килә. Елабугада бер малай запискалар язып, менә шуны тоже төнле эзләдек инде. Күп вакытларда балаларны тапканыбыз бар, исән-сау. Әйләнәләрне кайтарып, рәхмәтләрен укып, әби-бабайларны вовремя тапканыбыз бар. Урмандагы һәрбер куак һәм агач тирәсен карыйлар. Бу зур игътибар таләп итә торган эш. Кешедән төшеп калган гади генә әйберләр дә аның эзенә чыгарга ярдәм итә ала. Чит төбәкләрдән килгән волонтерлар Татарстанда өйрәнү үтү зур тәҗрибә ди. У нас скалистая местность. Безнең якта таулы, калкулыклы җирләр күп. Шуңа күрә кешеләрне эзләгәндә альпинистларның махсус җайланмалары кирәк. Татарстанда нигездә урманлы урыннар икән. Шуңа күрә эшләү усулларыбыз бераз аерыла. По обстоятельствам. Менә булай тавыш биреп эзләгәндә нигездә олы кешеләр генә җавап кайтара. Балалар киресенчә куркып калырга һәм тагын да ераккарак качарга мөмкиннәр ди тәҗрибәле эзләүчеләр. Шуңа күрә сабыйларны эзләү иң катлаулысы. Шул ук вакытта өлкәннәр ешрак югала. Мужчина у нас потерялся. Өлкән яшьтәге психик тайпылышы булган иратны эзләгәнебез аеруча истә калды. Якын тирәдәге елга, күлләр, урманнар калмады, бөтен җирне карап чыктык. Тик аны үз авылында таптык. Иң рәхәте эшебезнең нәтиҗәсен күрү. Все хорошо было. Югалган кешеләрне эзләү өчен барлык төр чаралар да кулланыла. Аларны махсус өйрәтелгән этләр белән дә, квадрокоптер һәм хәтта квадроцикллар белән дә эзлиләр. 2 сәгать дәвамында урманның һәр почмагын айкаганнан соң шартлыча югалган дип саналган 3 кешене дә таптылар. Өйрәнүләр уңышлы тәмамлана. Мы обучаем наших волонтеров. Без волонтерларны таныш булмаган урыннарда җиңел һәм дөрес юл табарга компас картлар белән эшләргә өйрәтәбез. Аларның һәрберсе беренче ярдәм дә күрсәтә белергә тиеш. Максатыбыз иң мөһим күнекмәләрне өйрәтү. Югалган балаларны эзләү һәм коткару ил күләм үзәгендә волонтерларны 2018 елдан бирле укыталар. Алар ел саен илнең бер төбәгенә җыелып, күнекмәләрен ныгыта, тәҗрибә уртаклаша. Инзилә Хусаинова, Алмазыйдинов, Яңа Гасыр каналы. Армия генералы Мәхмүд Гәрәевнең тууына 100 ел аны Мәскәүнең федераль хәрби мемориалында искә алдылар. Монда Татарстанның Россиядәге тулы вәкаләтле вәкиле Равил Әхмәтшин, Оборона министрлыгы хәрби фәннәр академиясе вәкилләре, генералның якыннары һәм яшь армиячеләр җыелган иде. Равил Әхмәтшин үзенең чыгышында Мәхмүд Гәрәевнең вафатына берничә ай кала әйткән сүзләрен искә төшерде. Безнең буын кешеләре китә, тик сез тарихны бер кайчанда үзгәртеп язырга ирек бирмәгез дигән булган ул. Мәхмүд Гәрәев беренче татар генералы 6
сугыш кичкән 19 орден иясе, СССРның Кораллы көчләр генераль штабы җитәкчесе урынбасары дәрәҗәсенә кадәр ирешкән. Һәр вакытта да үзенең кыйбласына тугры калып татарлыгы белән горурланып яши. Мәхмүд Гараевның иртән телефоннан шалтыратуларын сагынам. Ул гадәттәгечә республикада хәлләр ничек, миңа бәян итегез. Минтимер Шәрипович һәм Рөстәм Нургалиевчларның эшләре ничек бара дип сорый иде. Мин барын да сөйли идем. Это был смелый, целеустремленный и волевой человек. Ул кыю максатчан һәм ихтияр көченә ия кеше иде. Кабул ителгән карарларны тормышка ашырмыйча тынычланмады. Бернинди каршылыкларга да карамастан үз дигәненә иреште. Бүген Казанның Үзәк вокзалына җиңү поезды килде. Ул тимер юлда хәрәкәт итүче составта урнаштырылган дөньядагы беренче интерактив күргәзмә. Эчендә 150 сцена, 4000-нән артык экспонат урын алган. Вагоннарга керү белән Бөек Ватан сугышы алды еллары һәм 1945-нең 9 маена кадәрге чор мөхитенә чумасың. Булар компьютер графикасы һәм башка заманча алымнар ярдәмендә булдырылган. Казанда җиңү поезды тагын 2 көн торачак. Аннары ул Йорчаллыга юл тута. Үзенчәлекле күргәзмәне Алия Сабирова да күреп кайтты. Поездның беренче вагоны 1941 елның кояшлы җәе. Агач ятакларда хәрби диңгезчеләр, ялга җыенган балалы хатыннар. Һәр адым сайын аларның йөзләре үзгәрә баруын күрәсең. Күзләрендә сугышның беренче сәгатьләре дәһшәте чагыла. Самыми первыми вражеский удар приняли наши пограничники. Тарихи маршрут буенча тамашачыны Ауди гид Лидия алып бара. Шул чорның җыелма образы яшь совет кызы, паровоз машинисты ул. Гаилә тарихы, сугыш еллары истәлекләре белән уртаклаша. 10 вагонның һәрберсендә аерым бер вакыйгалар яктыртыла. Мәсәлән, менә монысында әсирлеккә эләккән егетләрнең яшәү шартлары күрсәтелгән. Авыр хисләрне чылбыр һәм эт өргән тавышлар көчәйтә. Сугыш елларында һәр шәфкать туташына 165 яраланган кеше туры килгән. Бу вагонда аларның авыр, әмма бик мөһим хезмәте белән танышып була. Һәр иртә табиблар авыруларның хәлләрен белешкән була. Монда исә ашаткан вакытында күреп була. Гомумән экспозициядә детальләргә аерым игътибар бирелә. Бу хәрби мәсәлән Константин Симоновның шигырьләрен укый. Бу егетләрнең кулларында яу кырында ятып калган дусларының фоторәсеме. Санитарный вагоннарны күргәч дәтине искә алган. Дәти минем 39 елда Фин сугышында башлаган, 42 елда Волховский фронт белән окружение алагып, ранение алып, аннары 45 елга кадәр госпитальдә санитар булып эшләгән. Мунча крию поездлары ярдәмендә армиядә санитар таләпләр үтәлгән, хәрби штабларда барлыкка килгән планнар сугышның барышын үзгәрткән. Бик җиңү шатлыгын менә шушы вагонда татып була. Дошманны тармар итеп кайтучы совет солдатлары якыннарына чәчәк алган, берсе батырлык өчен медален кулына тотып уйга калган. Хәрби киемдәге кызлар диңгезчеләр белән фотога төшә. Бу экспонатларны күреп, үзен шушы авыр моментларга кергән шикелле хис итәсен. Вот этот поезд, он как никакой другой. Бу поезд ватанпәрвәрлек хисен тәрбияләү өчен мөһим бер чара булып тора. Бабаларыбызның батырлыгын, аларның җиңүгә нинди юллар аша килгәнен яшьләргә күрсәтергә кирәк. Кырымнан алып Владивостокка кадәр 3 ел эчендә җиңү поезды 136 шәһәрдә, 18 республикада булган. Сугыш чоры еллары мөхитен булдыручы экспозицияне 600 меңнән артык кеше карый. Более 4000 единиц оригинального реквизита. Күргәзмәне ясау өчен 4000-нән артык чын экспонат кулланылган, 150 сын бар монда. Алардагы киемнәр 1930-1940 елларга карый. Күләмле тавыш, театрдагы кебек яктырткычлар, төрле мультимедияле чаралар тамашачыга үзен чын барлыкта кебек сизәргә ярдәм итә. Башкалада экспозиция белән тагын 2 көн танышып булам. Шуннан соң состав Йорчаллы шәһәренә юл тотачак. Алия Сабирова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Тапшыруны без бергә дип аталган махсус сәхифә белән дәвам итәбез. Анда без СВО зонасында эшләүче журналистларның репортажлары турында сөйлибез. Донбасста яшәүче халыкның тормыш шартларын һәм аларга нинди сынаулар белән очрашырга туры килүен дә күрсәтәбез. Украина кораллы көчләренең Донецкны утка тотуын известия журналисты күрсәтә. Анда ярты сәгать эчендә дистәләгән снаряд төшкән. Бу республиканың Петровск районында ракеталар торак йортларга зыян салган. Әлеге кадрлардан күренгәнчә кешеләр яшәгән күп катлы өйләрнең тәрәзәләре ватылган. Балконнары җимерелә, диварларына зыян килгән. Бер хатын-кызның гомере өзелә. Шулай ук Херсон өлкәсендәге авылда да бер кеше һәлак булган, берсе тән җәрәхәтләре ала. Махсус операция зонасында Донбасс халкын яклап көрәш дәвам итә, чөнки без үзебезнекеләрне ташламыйбыз.
Исегезгә төшерәбез, Донбасс халкына ярдәм итәргә теләүчеләр контракт буенча хезмәткә языла ала, килешү 1 ел һәм аннан да күбрәк вакытка төзелә. Контракт буенча хезмәт итүчеләргә гаиләләренә акчалата түләү каралган. Туру урыны буенча хәрби комиссариатка мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Шулай ук бердәм телефон номеры экранда күрсәтелгән. Башка темаларга гидрометеорология үзәге хезмәткәрләре республикада һава торышының нык үзгәрәчәген хәбәр итә. Иртәгә көндез һәм кич белән урыны белән яшенле яңгыр көтелә. Җилнең тизлеге көчәйгәндә секундына 20 метрга кадәр җитәргә мөмкин. Температура көндез плюс 28-га кадәр күтәрелә, ә кич нибары 16 градус тирәсе булачак. Мондый һава торышы чәршәмбедә сакланыр ди белгечләр. Яшенле яңгыр һәм көчле җил көтелә. Пәнҗешәмбе көн аяза һәм җәйге чиллә кире кайта. 30 градус эссе булачак. Bir ay içinde Qozanda su turbalары üstünde jir ubulup 8 авария келіп шыққан. Узган атнада мындай гадәттән тыш хәл цирк каршында була. Бирде асфальт убылганнан соң 1980 елда салынган турба тишелгән. Ул 90%ка тузган. 16 метрлы турбаны бер тәүлек içinde алыштырганнар. Әлеге урында асфальтның бер катламы салынган инде. Тиешле эшләрне 27 июньгә төгәлләргә ниятлиләр. Кече Армавир урамында да авариядан соң 50 метр турба алмаштыралар. Ул да тулысынча диярлек искергән. К сожалению, действительно, при нынешнем износе наших сетей порывы неизбежны. Шилтәрләрнең шул кадәр искергән булуын исәпкә алып, аварияләргә аптырарлык түгел. Автомобильләр хәрәкәте зур булган урыннарда аларны тиз төзәтүләре өчен рәхмәт. Әмма ремонт эшләре озак бара торган урыннарда бар. Әйтик, Гадел Кутуй урамында. Гадел Кутуй долго идет подготовка, я прошу тоже обратить внимание. Qozanda Торак фондта капиталь ремонт программасы 76%-ка үтәлгән. 207 күп фатирлы йортны яңарталар. Бу хакта мэриядәге киңәшмәдә сөйләштеләр. Эш 15 августта төгәлләнергә тиеш. Әлегә 30 объектта улы планлаштырылганнан соңрак калып бара. Эш үз вакытында башланмаган йортларда ремонтны 1 ноябрьгә тәмамларга вәгъдә итәләр. Безнең ишегалды программасы буенча яңартылган урыннарда видео күзәтү җайланмалары да урнаштырылырга тиеш. Бу хакта башкарма комитеты җитәкчесе Рөстәм Гафаров җиткерде. Ул шулай ук башкаладагы чәчәкләргә, үсентеләргә су сибү эшенә дә игътибарны арттырырга кушты. Без карап чыкканнан соң аңлашылганча, аларның күбесе тамыр җәеп китә алмый ди ул. Qozanda New School дип аталган шәхси мәктәпнең элекеге директорын хөкем итәләр. Хукук сакчылары фаразынча уку йорты лицензиясыз эшләгән, законсыз алынган табыш 7 миллион сумнан артып китә. Җитәкчегә нинди җәза янаганын Реальное время интернет газетасыннан укып белә аласыз. Рөстәм Миннеханов видеоэлемтауша Россия президентының Идел буе федераль округындагы тулы вәкаләтле вәкиле каршындагы совет утырышында катнашты. Ул Түбән Новгородта үтә. Игорь Комаров җитәкчелегендә узган киңәшмәдә Идел буе төбәгендәге хакимият органнарының оборона сәнәгать комплексы предприятиеләренең өзлексез эшләвен тәэмин итү буенча гамәлләрен көйләү һәм бу юнәлештәге чараларны тормышка ашыру турында сөйләштеләр. 1200 шундый оешманың 100гә якыны Россия гаскәрләренең хәрби көчен тәэмин итүче җайланмалар чыгара. Игорь Комаров хакимият органнарының оборона сәнәгать предприятиеләренә ярдәме буенча төп юнәлешләрне дә билгеләде. Аерым игътибарны кадрларга бирергә кушты. Шулай ук социаль гарантияләр сыйфатын яхшырту буенча эшләү мөһим ди ул. Нефть химиясе тармагындагы яңа технологияләрне өйрәнергә, төрле төбәкләр тәкъдим иткән проектлар белән танышып, көчләрне дә берләштерергә бүген Татнефтехиминвест холдингның утырышында Рөстәм Миннеханов тармак белгечләре алдына шундый бурычлар куйды. Хөкүмәт йортында оешманың директорлар советы утырышы узган иде. Анда үз проектларын Уфа, Владимир, Мәскәү компанияләре тәкъдим итте. Татарстан предприятиеләре өчен алар зур мөмкинлекләр ачар иде диләр. Яңа проектлар турында Рания Абдрахманова. Уход иностранных компаний открывает перспективы роста контрактной базы для российских инжиниринговых компаний. Көн кадагында моңа кадәр чит илдән кертелә торган компонентлар урынына үзебезнекен файдалана башлау мәсьәләсе. Новосибирск һәм Уфа галимнәре бу юнәлештә үз проектларын тәкъдим итә. Альфа-алефин, янтар кислотасы, N-метилпирилидон җитештерүнең яңа юлларын уйлап тапканнар. Аларга нефть химиясе сәнәгатендә ихтыяҗ зур диләр. Спектр услуг, которые касаются Фикерне уйлап чыгарудан алып, объектны төзүгә кадәр барлык төр хезмәтләр күрсәтәбез. Вот N-метил-2-пиролидон, он очень нужный нам продукт, потому что любую реакцию, которая с высокотемпературными продуктами делать, без него никак невозможно сделать. Посмотрите, как объединить наши общие усилия. Сибур оешмасы Татарстан предприятиеләре өчен 5 төрле юнәлештә хезмәттәшлек тәкъдим итә. Бу карбонат, каучук җитештерү, импорт өчен төрле рецептуралар ясау. У нас есть потенциал
Күп төрле тармакта эшлибез. Әйтик, полимерлар җитештерүче оешмалар, ягъни үзебез белән аларны эшкәртүче компанияләр арасындагы хезмәттәшлекне дөрес итеп төзеп, моңа кадәр чит илдән кайтарыла торган продукцияны әзерләү мөмкинлеге бар. Рафинат, вот вам Минпром, соберите по направлениям Митхат. Наши все эти площадки, которые мы сейчас создаем, наука, Юрий Михайлович здесь. Давайте вот не просто, а конкретные проекты, кому что нужно, какая поддержка нужна. Это очень большая работа. Мы же ставили задачу, помнишь, 20-30% полимеров, которые производятся, перерабатывает республики. Татарстанны кызыксындырган чыгышларның берсе чит илдәге сәнәгать проектлары урынына үзебезнең проектларны тәкъдим итү конкурсы. Ул бөтен Россия буенча игълан ителде. Анда иң беренче чиратта республиканың нефть химиясе тармагында белем бирүче югары уку йортларына катнашырга киңәш ителә. Мәскәү IT белгечләре нефть химиясе тармагында эшләүче предприятиеләргә үзебезнең цифрлы технологияләрне тәкъдим итә. У нас были западные, различные восточные, западные вендора программного обеспечения. Моңа кадәр без Көнбатыш һәм Кытай программаларыннан файдалана идек. Хәзер аларны Россиядә җитештерелгәннәренә алыштырырга кирәк. Без шуның белән шөгыльләнәбез. Коллеги, соответственно, нам приходится теперь создавать архитектуру из нескольких отечественных продуктов. Дөрестән әйтергә кирәк, сәнәгать предприятиеләрендә андый проблема бар. Ул проблема чишелә. Безнең үзебезнең министерство бар, социаль кергән членнары бар. Ул эш алып барыла. Аларның шундый фикерләре булгач, biz alaba әзер эшнәп барырга, biz аларга индустрия 4.0 площадкасында урын бирәбез, күрсәтсеннәр, сөйләсеннәр. Рөстәм Миңнеханов барлык тәкъдимнәрнең дә Татарстан өчен кызыклы булуын әйтә, проектларны җентекләбрәк өйрәнергә кушты. Рани Абдрахманова, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Татарстаннан 6 айга кадәр отка отланып, бүген Казанда татар тукымлы 6 от зур юлга кузгалды. Алар 38 көн дәвамында Россиянең 8 төбәгә аша узып, милләтебезнең затлы нәселле тукымын тәкъдим итәчәк. Бу үзенчәлекле йөреш Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов тәкъдиме белән оештырыла. Ул 2019 елда татар тукымлы бу отларны үзебездә үрчетү максатын куйган иде. Аларның нинди өстенлеге бар һәм халкыбызның нинди сыйфатларын чагылдыралар? Үзенчәлекле отлар хакында Рүзел Шәрипов. Казан ипподромы манежында бүген татар тукымлы атларны алкышлап каршылыйлар. Алар милләтебез горурлыгы, затлы нәсел булуларын раслап башкаладан 6 айга кадәр үтәчәкләр. Кыскарак буйлы, ачык көрән төстәге бу татар атларын зур юлга затырга авыл хуҗалыгы министры Марат Җабаров килде. Ул җайдакларга уңышлар теләп, аларга кирәк-яраклар белән букчалар тапшырды. 6 айга кадәр бару өчен татар тукымлы 6 ат сайлап алына. Аларны Лениногорск һәм Теләче районнарындагы хуҗалыкларда үстергәннәр. 4-се Фәрит Нәбиуллинныкы. Аның комплексында 6 изләп ат бар. Аларны үрчетү татарлыгыбызны ныгыту дию. Нинди уңайы бар ана. Аларны кыш көне җибәрәбез дә, алар тибенеп йөриләр. Тау битләрендә буран чыга икән. Алар аскачы камышка, камыш тамырын үзләре тибенеп шулайтып ашап чыгалар. Татар тукымлы бу атларны йөрешкә ярты ел әзерлиләр. Алар карлары ашада үтән биек тауларга да менә. Шулай ук инде элек-электән бу татар тукымлы атлар үзенең чыдамлыгы белән аерылып торган. Ата-бабаларыбыз аларда ерак юлларга чыккан һәм хәзердән алар 6 айга кадәр 3000 чакрым юл үтәргә тиеш. Үзебезнең хозяйствода туган ат, кличкасы Татаринакты. Теләчедән Фирзар Гыниятуллин атын Татарстан татары дип йөртә. Әтисе атларны күпләп асрый, шуңа алар белән кичкенәдән кызыксына. Безнең теге характер буенча өйрәтү буенча да аны җиңелрәк өйрәтергә. Безнең теге араплар, английскалар лайнак. Этенә хошынасы килә. Татар атларының аеруча җитез һәм тынгысыз булуын Рөстәм Нуриев та сизеп алган. Шул сыйфатлары белән җайдакның күңелен яулап алганнар да. Абзарына кирип тутып булмыйдыр. Недавызлык бар бит инде. Недавызны салса җигәннәрен янына килмей, хоша. А как менә только үстеннән баватасың, сәүрә килеп баса. Шундый характерны ат инде. Татар тукымлы атларны республикада Рөстәм Миңнеханов кушуы буенча 2019 елда үрчетә башлыйлар. Хәзер аларның саны 1000-гә якынлаша. Теләче, Лениногорск, Саба, Мамадышта күпләп асрыйлар. Аңарчы бездә 10 еллар дәвамында мондый атларны үрчетүче булмаган. Татар тукымлы атлар үзләренең чыдамдагы белән аерылып торалар. Алар зур расстояниеларга бара алалар. Бу шушы атларны
күрсәтер өчен инде татар халкын һәм бүтән халыклар белән берләштерү өчен татар тукымлы атларның йөрешен оештырырга булдык. Маршрут Татарстанның 8 районы илнең 8 төбәге аша уза. Башкортстан, Пермь, Свердловск, Төмән, Омск атлар Алтайга 30 августта Татарстан Республикасы көнендә барып җитәчәк. Аларны Катун елгасы ярындагы Алтай Евразия йөрәге дигән хәтер билгесе янында каршы алачаклар. Аны 2006 елда Татарстанның беренче президенты Минтимер Шәймиевның тугандаш Алтай халкына бүләге буларак урнаштырган булалар. Рүзәл Шарипов, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Әгәр дә сезнең ТНВ тапшыруларын телевизордан карау мөмкинлегегез юк икән, юлда эштә булсагыз, телефоныгызга ТАТ-ТВР кушымтасын индире аласыз. Сонда безнең канал, шулай ук Болгар радиосы тапшырулары турыдан-туры эфирда тәкъдим ителә. Татарстан хәбәрләренең иҗат төркеме шуның белән үз эшен тәмамлый. Хәзер рекламадан соң һава торышы турында мәгълүмат булачак. Уңышлар сезгә. Эфирда һава торышы чыгарылышы. Яндекс погода хезмәте хәбәр итүенчә, көньяк көнчыгыш Бөгелмә Баулы кайда болытлы һава явым-төшем ихтималы зур түгел. Температура көндез якынча 24 градус җылы, төнлә 13 градуска кадәр. Төньяк көнчыгыш Түбән Кама яршаулы Алабугада урыны белән яңгыр явачак. Һава температурасы монда да 24 градуска кадәр күтәреләчәк, төнлә +15 градус. Республиканың төньяк өлешендә Актаныш, Әгәрҗе, Менделеевскида болытлы һава, явым-төшем фаразланмый. Көндез уртача температура +23 градус, төнлә 14 градуска кадәр җылы. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта шулай ук болытлы, урыны белән явым-төшем ихтималы зур. Көндез якынча температура 23 градус җылы, төнлә +13 градус. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәледә шулай ук урыны белән явым-төшем көтелә. Көндез якынча температура 25 градус җылы, төнлә 15 градуска кадәр. Чистай, Әлмәт, Мамадышта болытлы һава, көндез уртача температура монда да 25 градус җылы, төнлә +13 градус. Алдагы тәүлектә җылы булачак дип фаразлый синоптиклар. Башкалабыз Казанда болытлы һава, явым-төшем ихтималы зур. Көндез 24 градуска кадәр җылы, төнлә якынча температура +16 градус. Җил уртача тизлектә, атмосфера басымы төркемеш баганасының 749 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 70%. Җирнең магнит кыры тыныч.